Казансудан ерак түгел, табигать кочагында урнашкан безнең бакчабыз. Булганың бармы анда? Булмасагыз, чакырабыз. Безнең бакча гөл бакча. Кирип китерсез тылсымлы балачак дөньясына. Балалар монда гөлләрдәй елмаялар, көләләр. Кичкенәдән туган телдә аралашып үсәләр. Бакчабызда һәр хезмәткәр мулаем, киң күңелле, мактауга лаек эшләре, тырышалар, белемле. Бинасы якты һәм матур, тәрәздән кояш көлә. Шуңа күрә гөл бакчага балалар теләп килә. Әйдәгез әле, күрсәтик бакчабызны сезгә дә. Үзегез дә ышанырсыз без сөйләгән сүзләргә. Сәламәтлек ул зур байлык, сакларга кирәк яшьтән. Иртә белән һәр көнеңне зарядкадан син башла. Без әле нәни булсак та, бик күп шөгыль беләбез. Чибиләр биюен бергә без биеп тә бирәбез. Чибиләрем, чибиләрем, йомшак йомгакларым, минем нәни елакларым. Әйдә яшел чиремгә сез, ләпләшегез тирәмгә сез. Әйдә яшел чиремгә сез, ләпләшегез тирәмдә сез. Ай минем чибиләрем, ай минем чибиләрем, ай минем чибиләрем, ай минем чибиләрем, минем сөйгән нәниләрем. Чибиләрем, чибиләрем, йомшак йомгакларым, минем нәни елакларым. Уен аша белем бирә, тәрбияче апалар. Мәктәпкә әзер, акыллы гөлбакчада балалар. Рая бука? Бу доги. Нишли? Иши. Эшер. Доги иши. Дальяр бука? Малай. Нишли? Дегоры. Малай горы. Молодец. Бу Бука? эти. Нишли? Аши. Бу эти аши. Молодец. Болды. Олсуның бүген туган көне. Туган көнгә барабызмы? Олене алма. Рәхмәт алма тәмле, алма баллы. Тахирне бәлеш. Рәхмәт бәлеш тәмле. Рамазан шәкшәк. Рәхмәт шәкшәк тәмле. Шәкшәк баллы. Сәдәмә ишпишмак. Рәхмәт ишпишмак тәмле. Эдиләмә конфет. Рәхмәт конфет тәмле. Алсуның туган көнендә без төшердек абикәй. Менә шундый ипи зур, менә шундый кечкенә, менә шундый тәмле, менә шундый баллы. Әйе шул ипи тәмле. Эзләнүләр,
тәҗрибәләр, яраткан шөгылебез, табигатьнең матурлыгын саклаучы, яклаучы без. Балалар, мен қолда конверт. Ішінде нәрсе екен? Шешіліп кетті, біргелешіп жиек әлі. Міне шулай ел дұрыс болып шықты. Нәрсе барлыққа келді балалар? Ләлә шешеклері ебек дұрыс. Ләлә шешеклері нендей түслерді болар? Сары. Тағы нейді? Қызыл. Оқ бұлама? Ол бұлама? Ләлә шешеклері түрлі түслері бола. Ләлә шешегі суғаншыдан өсі. Нәрсеге ашаған екен суғаншы? Суғанға ашаған. Неде отырту үшін бізге нәрселер керек екен? Кішкене күрек. Соғыт. Клейонка керек, тағы нәрсе керек? Аляпқыш керек. Су керек пе балаға? Ярар, отыртасығыз келемі? Жер керек, отыртасығыз келемі? Әзірленеміз ме? Болды. Қазір не ішеміз? Суғаншыны алығыз. Ұнытмағыз. Тамыры қая қарарға тиіш? Рамина, бұл да жетті. Урын қалмей, суғаншыны терер еттіріп отыртабыз бет. Ол суғаншыны. Не ішілерге енді қазір? Су себірге. Міне біз сіздің білен ләлә шәшәгін отыртты, көрсәтігі сәлі салықларыңызны. Міне ләлә шәшәгін отырттық. Қазір енді қар күні су себіп көзәтәбіз. Иң яраткан вакытыбыз саф һавада уеннар. Җыелышып түгәрәктә барыбыз теләп уйнар. Бергә дус тату яшибез. Без балачак илендә. Мондый күңелле гөлбакча Казанда да бер генә. Киләчәккә ышанычлы буын булып үсәбез. Туган илне, туган телне саклап, хөрмәт итәбез. Безнең эшчәнлек турында тулырак мәгълүматлар белән Казан шәһәре, Киров районының татар телендә тәрбия һәм белем бирүче 2-нче балалар бакчасы сайтында таныша аласыз. Instagram каналда Kindergarten 2 аккаунтында да бакчабыз яңалыклары яктыртыла.